Мәкаләне оқып шықтым. Бик матур тілде, ғади тілде язылған оңлашыла. Һәр кемгә дә барып җитә ала дип уйлыйм. Автор яза бит инде күтәргән проблемалар иҗади интеллигенцияны гына түгел, ғади кешеләрендә борчы дип бушынлап та дөрес. Шулай да мәкалә хезмәт Татарстан Җөмһүриятенең башлыгы тарафыннан язылуын истә тотып әйтер идем. Бу бик зур сөенечле хәл гали кешеләр тарафыннан менә шушындай мәсьәләләрнең күтәрелеп чыгу. Зур шатлык бу. Бу халкыбызга ниндидер бер этәргеш, бу ярдәм дигән сүз. Менә шушындай зур хезмәтләр чынлап та. Татарлар, традицияләр, тугрылык, киләчәккә ышаныч дип атала бит инде мәкаләнең исеме. Бирде инде барысы да әйтелгән. Анда тукталып торырга кирәкме? Укыган кеше белә, халкыбызның үткәненә дә байкау ясала. Бүгенге яшәешенә, киләчәккә куела алдыбызга ниятләр. Монда мине борчыганы мине генә түгел, бөтен халкыбызны борчыганы шулдыр инде. Ул телебез, мәдәниятебез, гореф-гадәтләребез бүгенге көндә алар кояшта калган сармай төсле эрип югалып бара. Һәм менә шушы вакытта безгә ничектер бергә булып, бердәм булып, менә шушылай уртага салып сөйләшеп, безнең проблемаларны алга бару менә шушы бит мөһим бүген. Иншалла бу барысы да хәл ителер дип уйлыйм. Чөнки менә шушындый зур ярдәм булып торганда шушында зур җитәкчеләребездән. Тагын да инде үткәннәрне барлап, алга таба бару юлларын бит инде билгели безнең президентыбыз. Ул элек-электән билгеле әйбер инде бер уйлаганда. Безнең татарлар һәр вакыт укымышлы булган, укуга омтылган, укырга омтылган. Һәм шушы юлда алга баруның иң дөрес сукбагы юлы дип әйтим, дип мәгърифәтнең күрсәтелүе бу хуплы торган әйбер. Хуплана торган әйбер. Без кайда гына менә бүген булсак та чит илдәме, телевизордан ачып җибәрсәк тә, журнал укысак та һәр вакыт ниндидер татар исеме ишетеп калсак, инде ул бигрәк тә дөнья күләм билгеле татар булса. Беләм икән ул татар телен, бу кеше кайда туды икән, Татарстандамы, Башкортстандамы, бәлки кайдадыр башка җирдә Русиянең әтисе, әнисе телне беләм икән дип тотынабыз бит инде тикшерергә. Һәм бу безгә бик күңелле, әгәр дә бу кеше чынлап та халкыбызның бер матур улы, кызы булып торса, аның шатланабыз аның уңышларына. Бу шулай булырга тиеш тә. Һәм менә миңа тагын шунысы ошады. Татар телен ничек кенә без үстерергә тырышсак та, ул безнең үз телебез, әлбәттә без аның өчен яшәргә тиешбез. Ул киләчәккә барсын өчен шушы телебез илтеп җиткерер өчен киләчәккә. Барыбер дә менә президентыбыз аны күп милләтле йолдызлыктагы орбита итеп күрә. Моны минемчә һәр халык шулай күрергә тиеш. Үзенең орбитасын күрергә тиеш. Мин инде шатланам. Шушы орбитабыз бар. Бу орбитабыз әле әйләнә. Аны әйләндерүчеләр без бүген менә кем яши татар мохитендә, кем үзен татар дип саный, шулар шушы орбита әйләнүен туктатмасын иде. Һәм без бер булып, бердән булып, бөтен булып калсак иде.